Район кырларынан шигендер алу дәвам итә. 23 сентябрьгә район буенча 6000 гектардан артык тотлы тамыр җыеп алынды. Уңыш гектарына уртача 239 центнер тәшкил итә. Зей агрофирмасы уңдырышлык буенча алдынгы. Әлеге агрофирманың Тукай бүлекчәсендә эш оешкан төстә бара. Бу басуда без яздан ук ашама кертә башладык. Ашама керттек. Бик тирән итеп эшкәртелде, күздән сөрелде. Аннан соң тигезләп чыктык. Хорш техникасы белән һәм дә монопил силкалар белән чәчтек иртә яздан. 3 мәртәбә агулап шу белән дә арындырдык һәм 1 мәртәбә тофрак белән тукландырдык. Комбайнчылар һава торышының коры булуына файдаланып, 1 минутны да исраф итмәй. Әлеге басуда җәйен яңгыр 2-3 мм ясы генә булды. Шулай да барлык технологик таләпләрне үтәү сәбәпле уңыш биредә уртача. Айнур Шайхиев Ропа комбайнында 2нче елын тотлы тамыр алуда катнаша. Ул иртәнге сәгать 5тән комбайн штурвалы артында. Былтыр уңыш бик яхшы булган иде. Быел бу басуда бигрәк тә среднем урожай бет чыга. Елына күрә. Шигендер казу белән беррәттән шималны басулардан чыгару эше дә бара. Бүгенге көндә завод тулы куәтендә эшли, тәүлегенә 6-7 мең тонна шигендер эшкәртелә. Аграрийлар алдында 15 октябрьгә шигендер казу эшен төгәлләү бурычы тора. Рәзимә Кашапова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.